Bir нәрсәдә мин кызыксынып кына килдем. Үзгәреш җилен ничек кичереп җибәрдегез үзегез? Мин үзгәрешне алып барганга күрә тыңлый алмадым икән җөннәр. Безнең татар бит ул үзе катнашса әйбәт булганын, үзе катнашмаганын сүгә. Безнең татарның гадәте шул. Шуның белән ул дәүләтен дә югалтты. Аның төп айырмасы шунда, монда бөтен кеш берне без үзебез эшләдек, татарлар эшләде. Анда читтән килгән кешеләр, әлбәттә инде монда мәсәлән бәлки инде экспериментлар җитми, ләкин татар моңда экспериментлар кирәкме соң? Монда фестиваль, монда беренче кешене күрсәтү, җырчыларны күрсәтү, әйме? Ва үзгәреш җирендә анда әлбәттә инде күбрәк экспериментлар, әмма ул экспериментлар инде 50 елларда булган экспериментлар. Шуңа күрә миңа бу әйбер якынрак. Мен бит инде бүтән конкурсларда жюрида утырам. Үзгәреш җилендә минем бернинди катнашым юк. Халык мине кыйный дип торам, менә шул хәтле нәфрәт сүзләре. Чыккач урамда. Мин инде аларны туктатып әйтәм, дуслар, мин дә шундый хәлдә. Сезне күк борчылам, безнең классиканы бузган өчен һәм безнең ничә гасыр халык көйләрен саклап калабыз, әйме? Аны бер сәгатьтә шулай битереп юкка чыгарып, көен үзгәртеп, классика ул аңа кагылырга ярамый. Аны дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Симфоник оркестрманда, камера оркестрмы, мотор оркестрлар белән. Мин татар моңында беренче тапкыр катнашам, чөнки миңа 15 яшь, татар моңда 15 яшьтән катнашырга була. Үзгәреш җилен карадыңмы син? Юк, мин карамадым. Мин мәктәптә идем. Мин укыдым да. Начар дип тә әйтәсем килми, яхшы дип тә әйтәсем килми. Русиянең иң дәрәҗәле конкурсында Бу да дәрәҗә, юк, бу да дәрәҗәле. Бу безнең Татарстанның иң мөһим бәйгенең берсе. Һәм монда да бик зур дәрәҗәгә ирешергә була. Татар җырында нинди яңалык курырга мөмкин? Татар җыры ул тавыш дигән сүз. Мин хәтта тавыш булса, матур җырчылар җырласа, сәхнәдә түгел залда җырласалар да канәгатьмен. Әлбәттә, алар бөтенләй югары дәрәҗәдә камил түгел, алай булырга мөмкин дә түгел, чөнки бу бит ярыш. Кемдер әйбәтрәк җыры, татар моңы хәтта бер җырчыны чыгара икән, ул инде зур максатка иреште дигән сүз. Әйдәгез, без монда бит партийный состязание түгел, без аны сравнить итә алмыйбыз да, ул икенче формат иде. Анда да бик күп плюс, монда да күп плюс бар да, күп минуслар да бар. Менә хәзер башладылар, беләсезме, ничек артистлар гимн җырлаганда. Фонограмма уйнады. Ә без бит әйттек, фонограмма сәхнәдә булырга тиеш түгел. Ул кичкенә генә минус. Минем теләгем шул, ТНВ, Планета, ТНВ, менә шулай үзләренә шундый җырчыларны тупласыннар иде. Радиосында да, телевидениесында да. Чөнки бу җырлаулар, аларның катнашулары сәнгать категориясенә керә. ТМВда һәм Болгар радиосында менә бүгенге катнашучылар киләчәктә күренәчәк дип әйтәсез. Әлбәттә, мин аңа ышанам. Хәзер инде аларның барысы да үзләреннән тора. Моның өчен аларга бер нәрсә бирелгән, старт бирелгән, кем эшли, менә бу дип этеп җибәрелгән аларны.